Яңалыкны күрү һәм яңа гамәлләр башкару бик зур ләззәт. Бөек француз фәлсәфәче һәм мәгърифәтчесе Вольтерның әлеге гыйбарәсе бүгенге чыгарылышыбызның лейтмотивы булып барачак. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Алдагы минутларда Уңайлы шартларда уйнау. Сарман сабыйларын тәрбияләү өчен нинди шартлар булдыра? Җәйге каникулларга бирем. Әлки районының кайсы объектлары яңартылган? Хезмәт һәм батырлык. Замана балалары интернет кулланучыларын нәрсә белән шаккаттырган? Татарстанда быел 40 мәктәптә, шул исәптән коррекцион мәктәпләрдә дә ремонт эшләре планлаштырылган. Ә мәктәпкәчә белем бирү йортларының 90-ы яңартылачак. Ун балалар бакчасында эшләр төгәлләнгән инде. Уйлап карасаң, социаль объектны ремонтлау, моның нәрсәсе бар? Олы хезмәт, түгелгән тир, зур инвестицияләрдән кала, бу әле милләтнең киләчәгенә җитди өлеш кертү. Менә шулай пафоссыз бу балаларыбыз хакына кылынган зур хезмәт. Яңа шартларда белем алу, уйнау, якты бүлмәләр һәм җылы йокы урыннары. Директор яңгыр алып килгән бәла нәтиҗәләрен ничек кенә рәткә китерергә дип уйлап йөрми, чөнки түбә хәзер яңартылган һәм явым-төшем бүтән куркытмый. Бу башка уңайлы шартлар. Балалар да әлеге шартларның үзгәргәнен сизә. Персонал һәм педагоглар да хәзер вакытларын балалар белән файдалырак һәм нәтиҗәлерәк уздыра ала. Белем бирү йортларындагы яңа уенчыклар һәм җайланмалар да башкача укыту мөмкинлекләре бирә. Хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова Сарманның ремонттан соң яңартылган балалар бакчасында булып кайтты. Исәнмесез, хәерле көн! Түрдән рәхим итегез! Сарман районы Лилия балалар бакчасын тагын да матурлаганнар, күп кенә яңа җиһазлар кайтарылган. Ә балаларның елмайган йөзләре исә монда тудырылган уңай шартлар турында сөйләп тора сыман. Рәхәтләнеп уйнар өчен дә, иҗат, музыка, спорт белән шөгыльләнер өчен дә мөмкинлекләр бар. Балалар белән төрле шөгыльләр үткәрәбез, 20-20 минутлык, мәсәлән, мәктәпкә әзерлек төркемнәре белән инде без эшләдек быел. Калган төркемнәрдә безнең шөгыльләр кыскача вакытлары үзгәрә. Һәм шулай ук төрле постановкалар куябыз, сценарийлар белән эшлибез, бәйрәмнәр оештырабыз. Ул шул бәйрәмнәрдә әти-әниләрне чакырып, алар белән бергә күңелләр ачабыз. Сарман районы Лилия балалар бакчасына быел 30 яшь тулган. Хәзер ул тагын да матур һәм якты. Чөнки мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә капиталь ремонтлау программасы буенча төзекләндерелгән ул. Ремонт эшләре өчен республика бюджетыннан 15 миллионга якын акча бүленеп бирелгән. Лилия балалар бакчасының төп юнәлеше, безнең мирасыбыз булган татар телебезне тагын да үстерү. Киләчәктә үз туган телебезне саклап калу, буыннан-буынга тапшыру өчен Гаять зур хезмәт куя алар. Балалар бакчасы районыбызда балаларга татар телендә тәрбия һәм белем бирү буенча база мәйданчыгы булып тора. Без район бакчаларына шушы юнәлештә ярдәм күрсәтәбез. Әти-әниләр теләге белән без балалар бакчасына балаларны бер яшьтән алып 7 яшькә кадәр кабул итәргә дә Шундый мөмкинлекләребез бар. Лилия балалар бакчасында 6 төркем эшләп килә. Бүгенге көндә бакчага барлыгы 165 бала йөри. Аларның һәркайсы үзенчәлекле. Тәрбиячеләр балаларда яшеренеп яткан сәләтләрен күреп алып, аны тагын да үстерергә омтылалар. Әнә бит, кайсы шигырь сөйләргә бик оста, кайсы җырлый, бии, рәсем ясауга, кул эшләнмәләре сәнгатенә дә сәләтле балалар күп монда. Балалар белән уйнарга бик яратабыз, рәсемнәр ясыйбыз, пластилиннан, тозлы камырдан күп кенә матур гына үзебезгә ошаган әйберләр ясыйбыз. Алар белән аларны әниләребезгә, балалар бакчасында эшләүче тәрбиячеләребезгә бүләк итәбез. Шулай ук үзебезнең буш вакытларыбызны балалар белән төрле-төрле уеннар белән тулыландырабыз. Бигрәк тә балалар безнең татар халык уеннарын уйнарга яраталар. Балалар бакчасында бик күп хезмәткәрләр эшли. Тәрбиячеләр генә түгел, педагоглар, белгечләр, музыка җитәкчесе, физкультура инструкторы, өлкән тәрбиячеләр балалар белән югары шартларда шөгыльләнәләр. Тәрбия һәм белем бирү эшчәнлеге кысаларында алар бик күп проектларын тормышка ашырганнар. Ирешкән уңышлары да бихисап. Соңгы елларда гына Рәсәй күләмендә уздырылган күп кенә конкурсларда катнашып, җиңү яулаган алар. Иң истә калганы исә, Рәсәй күләмендә узган Ел балалар бакчасы һәм Иң яхшы билингваль балалар бакчасы конкурсларында җиңү яулау. Проектларга. Тәрбиячеләр, белгечләр барыбыз бергә башта җыелып фикер алышабыз, проектларны төзибез. Аннан соң әкренләп проект өстендә эшләп китәләр балалар белән. Һәм әлбәттә, шушы балалар белән генә эшләү түгел, тәрбиячеләр, белгечләр генә эшләү түгел, әти-әниләр белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Менә шунысы бик сөенечле, әти-әниләребез бик әйбәт, һәрвакыт ярдәмгә килергә ашкынып торалар. Сарман районы Лилия балалар бакчасының исеме җисеменә туры килеп тора. Биредә чыннан да чәчкә кебек гүзәл бакча. Ә балалары гаять талантлы, татар телендә рәхәтләнеп иркен аралашалар, шигырьләр сөйлиләр, җырлар җырлыйлар, туган телебезне үстерүгә ярдәм итәләр. Әлки районындагы социаль-мәдәни объектларның яңаруы турында без сөйләгән идек инде. Биредә мәктәпләргә дә, балалар бакчаларына да яңа сулыш өрделәр. Әмма яшь буынның формалашуына алар гына йогынты ясап калмый. Бу катлаулы эштә китапханәләрнең дә рольләре зур. Хәзерге замана яшьләре китап укымый дисәләр дә, бу дөрес түгел. Китапханәләргә шулай ук мәктәп укучылары да, аларның әти-әниләре дә йөри бирә. Әлки районында белем бирү, китап уку һәм балачак традицияләре ничек саклануын хәбәрчебез Гөлфия Гобәйдуллина күреп кайтты. Әлки районы Базарлы Матак китапханәсенең ниһаять үз йорты барлыкка килде. Моңарчы һәрвакыт чит биналарда урнашкан булган ул. Тулаем эшчәнлек алып бару өчен мөмкинлекләр бик аз булса да, китапханә эшен бервакытта да туктатмаган. Биредә эшләүче хезмәткәрләр хәзер үз урыннары булуына сөенеп туя алмый. Э, последние пять лет перед вот ремонтом мы э, Соңгы 5 елда ремонт алдыннан элеккеге башкарма комитет бинасында булдык. Ул бинада ремонтка мохтаҗ иде. Без әлбәттә анда эшләдек, әмма проблемалар бик күп булды, чөнки иске бина, бернинди дә шартлар юк. Шуңа да карамастан без эшләдек, бирешмәдек. Кайчан да булса үз йортыбыз булыр дигән өметебез сүнмәде. Китапханә чыннан да гаҗәеп килеп чыккан, балалары белән килгән кешеләр өчен аерым уен бүлмәләре бар. Уку залы да бик уңайлы. Ә китаплар бик күп. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, элек балалар һәм өлкәннәр өчен китапханәләр аерым булган булса, хәзер алар бер түбә астында. Бу күренеш яшүсмерләрне киләчәктә китапханәләргә карата кызыксыну уятырга ярдәм итә. Пока дети ходят в детскую библиотеку, мы Балалар алар өчен булган китапханәгә йөргәндә үк без аларны өлкәннәр китапханәсе белән дә таныштырабыз. Анда да бик кызык, дибез. Өлкәннәр китапханәсендә дә бик күп чаралар үткәрелә. Анда балалар китапханәсе кебек үк шөгыльләнер өчен мөмкинчелекләр бар дип әйтәбез. Шуңа күрә бездә элегрәк югалган яшүсмерләр хәзер инде кызыксына башладылар. Алар хәзер китапханәдә тагын да арта башлар дип өметләнәбез. Хәзер инде алар өлкән сыйныф укучылары һәм өлкәннәр китапханәсенә киләләр. Әлки районы Базарлы Матак үзәк китапханәсенә 15 миллионга якын сумга капиталь ремонт эшләре башкарылган. Яңа китаплар да кайтарылган, искеләре дә сакланган. Балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә китаплар җитәрлек. Наш фонд библиотеки центральной. Безнең китапханә фонды 30 меңгә якын. Бездә төрле атамадагы 30 меңнән артык китап бар. Милли секторда исә 5 меңнән артык китап. Чуаш телендә йөздән артык китап булса, калган барсы да татар әдәбиятын тәшкил итә. Алар татар язучыларының классик һәм хәзерге заман язучыларының әсәрләре белән тулыландырылган. Алдагы тапшыруда без сезгә инде Әлки районында төзекләндерелгән күп кенә объектларны күрсәткән идек. Нәби Дәүли исемендәге Базарлы Матак гимназиясендә республикакүләм белем бирү учреждениеләрен капиталь ремонтлау программасы буенча 45 миллион чамасы капиталь ремонт эшләре башкарылган. Гимназияне хәзер танырлык та түгел, диләр. Укыту программалары тормышка ашыру йөзеннән компьютер һәм укыту классларында уңай шартлар тудырылды, интерактив такталар белән тәэмин ителде, спорт инвентаре кайтарылды, Химия һәм технология кабинетлары тулысынча яңадан җиһазландырылды. Шулай ук Ромашка балалар бакчасында 2017 елда 14 миллион күләмендә тулаем капиталь ремонт эшләре башкарылган, ә 2019 елда яңа җиһазлар алу өчен 3 миллион чамасы акча бүленеп бирелгән. Гомумән, Әлки районында республикакүләм программа нигезендә барлыгы 12 мәктәптә капиталь ремонт эшләре башкарылган. Киләчәктә әле тагын бик күп биналарда ремонт булуы көтелә. Алты яшьлек малай сеңлесен эттән коткарган. Сабый хәзер нинди хәлдә һәм Россия балалары нәрсә белән таң калдырган? Болар хакында Нияз Рахманның традицион рубрикасында. Атна саен ул сезнең өчен мәгариф дөньясы һәм балалар тормышы турында гаҗәеп кызыклы яңалыклар туплап тора. Сәлам, дуслар! Җәйнең экваторын уздык, димәк, каникуллар шулай ук кимүгә таба бара дигән сүз. Кем җәйге ялын ничек үткәрә соң? Элек без кечкенә чакта көтү көтә ындыр табагында, я булмаса комбайн ярдәмчесе булып эшли идек. Ә замана балалары җәйне ничек үткәрә? Кем кая эшли? Бу хакта безнең сәхифәдә. Әйдәгез, үзебезнекеләрдән башлыйк әле. Таныш булыгыз, бу Казанның Көекле бистәсеннән Данияр Гомәров. Әлеге малайга нибары 14 яшь булуга карамастан, ул үз эшен башлап җибәргән. Данияр сыр җитештерә. Әлбәттә, бу катлаулы эшендә аңа әти-әнисе һәм әби-бабасы да булыша. Ләкин уңышка ул бары тик үзе ирешә. Эшмәкәрлек мәктәбен тәмамлый, ә Рөстәм Миңнеханов аңа инвесторлар табарга ярдәм итә. Хәзер исә малай 15 төрле сыр ясый. Заказларын Инстаграмда кабул итә, әти-әнисе аларны таратырга булыша икән. Здравствуйте, уважаемые подписчики! Сегодня я вам покажу часть приготовления адыгейского сыра. Сейчас мы будем вливать вчерашнюю сыворотку. Адыгейский сыр – это творожистый сыр. И, следовательно, нужно, чтобы молоко превратилось в творожистую смесь. Сыворотку мы будем вливать потихонечку, с интервалом. Для того, чтобы молоко лучше превратилось в творожистую. Ә менә Дагестанда яшәүче Ибраһим Магомедов шулай ук күл буенда ятмый. 9 яшьлек малай тавык үрчетергә тотынган. Бизнесын туган көненә җыелган акчага башлый. Бу эшкә 3 ай элек тотындым, ди малай. Ибраһимның инде 150 тавыгы бар, алар көн саен 300 ләп йомырка сала икән. Максат тавыклар санын меңгә кадәр җиткерү, ди эшмәкәр. Өйдә телевизор карап яту, я булмаса ТикТокка видео яздыру гына түгел инде бу, чын бизнес. С самого начала я думал, какой же мне бизнес выбрать. И вспомнил, люди кушают еду каждый день. Ә бизнес кына түгел, хыяллар да безне кая гына алып бармый. 11 яшьлек Александр Гусев 2024 елда Парижда узачак Олимпиадага әзерләнә. Моның өчен яшь скейтбордчы Казанның яңа ачылган урам паркына зур өметләр баглый. Әти-әнисе сүзләренә караганда, алар ил буйлап күп йөриләр, ләкин Казандагы кебек шартлар беркайда да юк. Александр инде күп ярышларда катнаша һәм бу спорт төрендә шактый уңышлы чыгыш ясый. Киләчәктә хәтта Гусевлар гаиләсе Казанга күчү турында да уйлап карарбыз ди. Менә бит, Казан урамы хәтта Мәскәүләрне дә кызыктыра. В Татарстане молодежь была и будет движущей силой нашей республики. Алдагы яңалык бары тик нерв системасы көчле кешеләр өчен. Сеңлесен эт ташланудан коткара. Сүз кечкенә Бриджер исемле малай хакында. Эш шунда ки, урамга чыккач, кызга эт һөҗүм итә. Малай исә сеңлесен гәүдәсе белән каплый. Нәтиҗәдә ерткыч малайның битен һәм баш өлешен тешли. Табиблар исә Бриджерның тәнен 90 тапкыр тегә. Бәхеткә малай исән, ә аның батырлыгын миллионлаган кешеләрне шаккаттыра. Bridger, you're a rock star. Укучылар белән бәхәс нәрсәгә китерә? Красноярск шәһәрендә укытучы булып эшләүче Ольга Юмашева укучылар белән сүзгә килә. Имеш ул бердәм дәүләт имтиханын алардан яхшырак тапшырачак. Мин мәктәптә 22 ел эшлим, шуларның 10 елы дәвамында балаларны бу сынауга әзерлим, ди. Кем 100 баллга тапшырырлык дигән уенда катнашырга булалар. Әлбәттә, имтихан җиңел түгел, каушау да бар иде. Хәзер күп нәрсәне үзем аша үткәрдем, ди укытучы. Хәзер исә Ольга Владимировна башка укучылар белән бергә нәтиҗәләр көтә. Иң мөхиме, баллары гына түбән булмасын. Два Кукушкина, два! Придете завтра с родителями? Бүгенгә менә шулар иде. Бәхәскә бирешмәгез, ә кызыклы язмаларны безгә җибәрегез. Очрашырбыз. Безнең социаль челтәрләрдә аккаунтларыбыз бар, язарга онытмагыз. Без сезнең кире элемтәгә һәрвакыт шат. Сездән килгән кызыклы язмаларны тапшыруыбызда да күрсәтергә әзер. Борынгы Кытай фикер иясенең сүзләре, мөгаен, дөреслеккә туры киләдер. Искене онытмыйча, кадерләп саклап, яңаны өйрәнүче һичшиксез мөгаллим була ала. Сезнең тормыш юлыгызда нәкъ шундый укытучылар очраган дип ышанып калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр!